Тапшыруның чираттагы музыкаль бүлеген без Тарлакова авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен Бистән авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Шаипов Ярулла Яхия улы каршылый. Онтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны беренчеләрдән булып, яраткан тормыш иптәше Адилә апа котлап, йөрәк төрләреннән ургылып чыккан җылы теләкләрен ирештерә. Алтыным минем 1961 елның 10 мартында гаиләдә 3нче бала булып дөньяга туа. 9нчы сыйныфны тәмамлап, һөнәри белем ала һәм үз хезмәт юлларын сәгатьләр мастеры булып башлап җибәрә. Озак еллар Кузнец шәһәрендә яшәп шушында хезмәт итә. 1984 елны 36 ел элек Аллаһ Тәгалә әмере буенча безгә никах укылды. Һәм язмыш бүләге 2 балабыз туды. Йомшак йөрәкле, алтын куллы Яруллам минем гел янымда. Аның белән минем җаным тыныч. Шөкер, барысында без авырлыгында, шатлыгында уртак бүлешеп яшибез. Бергә булгач, җиңелрәк кадерлем дип, минем гомер буе күңелне күтәрдең син. Худайга шөкер, балаларыбыз икесе дә бик сабыр балалар булып үстеләр. Хәзер инде әби бабай булып та матур көн күрәбез. Кадерлем, киләчәгебез үткәнебез шикелле үк матур булсын. Бу мәшәкатьле дөньяда күркәм сүзләр бер-беребезгә әйтергә вакыт та калмый. Ләкин белсин, минем өчен син бөтен җиһан, тормышымның яме һәм мәгънәсе. Гомеребез тигез, күркәм уссын. Яраткан тормыш иптәшем каршылый туган көнем. Минем бәхеткә дөньяга зарыгып килгән көнем. Бәхетле дә мине иттең, бирдең иң олы бүләк. Әни шатлыгын татыдым сиңа миннән бер теләк. Теләгем шатлыклы булып тату гына яшиек. Без әле бигрәк тә яшьләр, яшеннәрдә яшниек. Кадерлебез, аз булыр күп теләсәк бәхет кенә. Җитмидер шул утыртырга сине тик тәхет кенә. Саулыгың какшамасында кимемәсен шатлыгың, артып торсын көннәр саен кисәңдәге байлыгың. Һәр иртәне каршыла син, елмаеп, көлеп кенә. Бел, кадерлем, безнең өчен шундый якын бер генә. Туган көнең котлы булсын, кырыйк табыннарны, шатлыклардан бий-бий шатнатык табаннарны. Хөрмәтле Ярулла Яхевич, тормыш иптәшегез музыкаль бүләге безнең тапшыруны дәвам итә. Бәхетле булыгыз, исән имин яшәгез. Сине янымда күрергән, тавышың ишетергән, синең барлыкны тоярга, көндә сөясем килә. Аңлат әле, нигә сине яратам? Аңлат әле, нигә синсез бер минутта тора алмам? Аңлат әле, нигә сине яратам? Аңлат әле, нигә синсез бер минутта тора алмам? Матур тормышының ямен, сине иң бәхетле итә, иркәңнең назлы сүзе. Аңлат әле,
Ярулла Яхья улы Шаиповка 60 яшьлек юбилей тантанасы уңайыннан кызы Гөлнара, кияве Рәшит, оныклары Айрат, Камил, Самина, улы Рәшит, килене Динара, оныгы Салават та җылы теләкләр хәзерләгәннәр. Гомере буе әтиәниебез безгә олы өлгеләребез булдылар. Нинди генә киртәләр алларында килеп чыкмасын, алар барысын да җиңеп чыгып, бер-берсенә карата мәхәббәтләрен дә, хөрмәтләрен дә югалтмадылар. Без дә атна азагын һәр ял көннәрендә аларга кунакка кайтырга тырышабыз. Өй түрендә урнашкан түгәрәк табын артында җыелышып, рәхәтләнеп сөйләшеп, әнинең пешергән тәмле ризыкларын ашап, сөйләшеп торуы, әткәебез яккан мунчага керүе генә ни торасың. Раббым, бу шулай озак булсын. Капка төбендә әтиебез, ишек алдында әниебез исән сау килеш безне озын-озак кына каршыласыннар иде. Без сине, кияү кызларың, килен улларың, оныкларың бергә җыелып, бүгенге бәйрәм көнең белән котлыйбыз. Сиңа озын гомер, сәламәтлек телибез. Көннәрең шатлык белән үтсен. Һаман шулай безгә терәк булып, әни белән бергә сандугачлар кебек сайрашып яшәгез. Безнең туган йортыбызның яме битсез. Сезнең ярату тулы карашыгызны күрер өчен җыелабыз. Матур итеп куанып каршы аласыз, борчылып узатасыз. Әти, дөньяның рәхәтен, тормышның михнәтен, күңелнең сафлыгын, намусның паклыгын аңларга өйрәткәнең өчен, һәр шәп ярдәмгә килүең өчен, кеше арасында кимхур итмичә, яратып, сөеп үстергәнең өчен чын күңелебездән мең рәхмәт әйтәбез. Бүген әти синең туган көнең, бүген синең гомер бәйрәмең. Кабул итеп алчы чын күңелдән якты хисләремнең бәйләмен. Котлы булсын әти туган көнең, юлларыңа гөлләр сибелсен, гомерләрең кадер-хөрмәтләргә, бәхет, шатлыкларга күмелсен. Һәр чак шулай мәрхәмәтле булсын, изгелектә булсын күңелең, дусларыңның җан җылысын тоеп үтсен әти синең һәр көнең. Фәрештәләр кунсын иңнәреңә, ак нурларга яшә коенып. Син ышаныч, терәк безгә әти, без яшибез сиңа сыенып. Хөрмәтле Ярулла Яхьевич, бәйрәмегез мөбарәк булсын. Алдагы җырны балаларыгыз бүләге буларак кабул итеп алыгыз. Uşağın etkey soklıysan künde, uçlarına bizni salып жылыптың сол күнтінде. Etkey бәңірім құларыңна сыйпап назла bu бәбіз. Uzun ömür ақ бәғітлер сиңа хаман телер біз. Uzun ömür ақ бәғітлер сиңа хаман телер біз. Құларыңнан біліп Turmuşunun күп серләрен, шул куллары сөйеп үстергән мәхәббәт җимешләрен. Әткәй бәгърем кулларыңны сыйпап назлап үбәбез. Озын гомер ак бәхетләр сиңа һаман теләрбез. Озын гомер ак бәхетләр сиңа һаман теләрбез.
Ярулла Яхия улы Шаиповны матур юбилей бәйрәме белән ихластан бүген бар канигашләре дә җыелып, котлап китергә булганнар. Зур чиркле һәм Евлашевадан килгән бар теләкләрне дә мин чәчми-түкми җиткерергә тырышырмын. Календарның бит артыннан бите төшә барып, гомер йомгагыңны әкренләп сүтә киләсең. Чираттагы юбилееңа да ирештең. Безнең кадерле кешебез олы хәрефтән кеше. Аның шул кадәр күңеле киң. Аңа якыннарының тормышы бик кадерле, һәм ул барыбызның да гомерендә олы роль уйный. Шатлыкларда да, кайгыларда да ул беренчеләрдән булып килеп җитеп ярдәм кулын суза. Без Аллаһ Тәгаләгә шушындый олы күңелле, киң йөрәкле киявебез өчен көн сайын рәхмәт укыйбыз. Анардан гомере буе күз яшьләре аркылы булса да елмаеп яшәргә өйрәнәбез. Киявебез чын ир ат үрнәге. Аны язмыш артык иркәләмәсә дә, ул үз җилкәләрендә бар авырлыкларны күтәреп чыкса да, кешелеклелек йөзен саклап кала алды. Шуңа күрә ул безнең горурлык та, олы хөрмәтебезне казанган якын кешебез булып та яши. Бүген аның юбилее көнендә гаиләләребез белән бары тик исәнлек, саулык телибез. Алдагы гомереңдә якыннарың сине бары шатландырып кына үзең сыман ук яшәсеннәр. Гыйбадәт гомере телибез үзеңә. Безне зурлаганың өчен Ходай Тәгалә сине зурласын. Фәрештәләр канатын каплап төрле бәлалардан сакласыннар. Сыкланырлык синең хылкың, машаллах, күз тимәсен. Зинһар әле яннарыңа кайгы хәсрәтләр килмәсен. Бәхетле бул алга таба, дөньяларның тәмен таты. Без барыбыз яратабыз, сине кияү бик тә каты. Гомер юлларыбыз тоташ, без бер гаилә бу дөньяда. Шулай тату итеп безгә язсын яшәүләре алда да. Котлы булсын якыныбыз юбилеең, инде 60 тулды бүгенгә. Бер кайчан да кара болытлары кунмасыннар иде күгеңә. Тик бәхеткә генә уралып син яшә кадерлебез алда да. Тынычлыгы булсын тормышында, шатлыклары булсын җанда да. Туганнарым диеп, киңәш кирәк чакта шалтырат син безгә, шат булырбыз. Хәлләремнән килсә ярдәм итеп, туры юл күрсәтеп куербыз. Кияү диеп сиңа шалтыратсак, телефоның алып тыңлап тор. Әгәр килә калсак кунакларга кайнар шәйләр салып табын кыр. Бердәмлектә булыр безнең бәхет. Без туганнар, бергә булыйык. Шаугыр килеп нәкъ элеккечә бәйрәмнәрдә бергә тулыйык. Котлы булсын синең юбилеең, яратып, яратылып мәңге яшә. Сөйгән ярың, балаларың, туганнарың булсыннарчы һәр чак янәшә. Кадерле Ярулла Яхевич, без дә якыннарыгызның теләкләренә кушылып, сезгә чын күңелдән бәхетле булуыгызны телибез. Алдагы җыр сезгә бүләк булып яңгырый. Көнең бүген төрле бүләкләр, чыны күңелдән чыккан матур теләкләр. Шатлык тақайды да булыйк без бергә, айырмасын язмыш безне гомергә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Аяз булсын тормышың күге, кояш нуры насибә тик сиңа бүген. Сагышларны онып, елмаеп яшә, йолдызлар да күктән сиңа эндәшә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа
avır çaklarda. Sınalgan yüreğin tipsin güçlürek, Turmuş yollarında bir köp güç kirek. Yürekteki jırını jirge taratıp, Jırlıyım senin üçün, seni yaratıp. Günelene şatılık dolsun, bäxtlerine yakınlardan, Cın dostlarını terek bolsun, sina avır çaklarda. Günelene şatılık dolsun, bäxtlerine yakınlardan, Cın dostlarını terek bolsun, sina avır çaklarda. Tuğan kınını bügen türlü bülekler, Çını köngülden çıkan matur tilekler. Şatılık ta kaygıda bulik biz birge, Ayırmasın yazmış bizine ömürge. Köngülene şatılık dolsun, bäxtlerine yakınlardan, Cın dostlarını terek olsun, sina avır çaklarda. Köngülene şatılık dolsun, bäxtlerine yakınlardan, Cın dostlarını terek olsun, sina avır çaklarda. Köngülene şatılık dolsun, bäxtlerine yakınlardan, Cın dostlarını terek olsun, sina avır çaklarda. Köngülene şatılık dolsun, bäxtlerine yakınlardan, Cın dostlarını terek olsun, sina avır çaklarda.